уйлап сөйләргә тырышам, но пока не получается. Җырлый белү генә мине спасает. Моның хәтлек стопка акча алып кайта иде. Акча бик күп кирәк җырчы булыр өчен. Ниндидер мәхәббәт булды дип әйтә алмыйм мин. Бәлки аның булгандыр да, но тоже не факт. Миңа калса бу матур булмас инде, аның хәзер үз гаиләсе бар. Вилдан янда булса, мин менә шун балай гына йөрим. Ну, аннан кирәген бирдем инде. Мин аңа әйтәм, син бу нәрсә дигән сүз. Миңа бу оят булды да төне буе Вилдан белән җылап чыктым. Минем ул хәтле дуслар бар дип әйтмәс идем. Элементарно өйгә кайтып чәй эчәр кешең булса, менә шул иң зур бәхет дип уйлыйм мин. Сәлам, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Танылган җырчылар династиясын дәрәҗәле рәвештә дәвам итүче Татарстанның һәм Башкортстанның жгучая брюнеткасы, шулай ук җырчы, теле алып баручы да әле хәзер кайчандыр биюче һәм актриса. Бүген бездә кунакта Гөлназ Асаева. Гөлназ, сәлам. Исәнмесез? Ничек хәлләр? Яхшы, Аллага шөкер. Бик күтәренке кайф белән килеп җиттем сезнең тарафларга. Ни өчен әлеге урынны сайладың? Бу инде Казанның миңа калса иң матур паркларының берсе. Без кызыбыз белән, гаилә белән гомумән бу паркта бик ял итәргә яратабыз. Шуңа бу парк минем өчен шундый гаилә, тынычлык белән бәйле булгач, мин инде беренче урында менә бу паркны сайладым. Ширеккүл паркы. Ширеккүл Казан үзәгендәге ял паркы. Ялгыш уйламагыз, анда бер нәрсә дә ширемәгән. Идел буе Болгары һәм Казан ханлыгы вакытында бүгенге Дзержинский урамы буенча Мунча күле һәм Ширек күле урнашкан булган. Мунча күле буенда гади халык мунчалары булган. Мунчалардан су Ширек күленә аккан. Шуның өчен күлгә Ширек исеме бирелгән. Ә бүген ул казанлыларның иң яраткан ял урыннарының берсе. Вакыт бармы менә мондый тыгыз графикта? Ну, беләсезме, барыбер дә инде графикны җайлатасың бала булгач та, кайбер вакытта инде нинди дә булса съемкалардан күчереп торырга туры килә, чөнки минем өчен әлеге көндә барыбер бала белән булу, гаилә белән булу беренче урында тора. Сиңа бу сорауны бик еш бирәләр һәм гаилә турында бик еш искә алалар. Син җырчылар гаиләсеннән ике әтиең дә, әниең дә җырчы һәм миңа калса синдә булган сәләт, ул менә ничектер коннан күчә дигәләр бит, менә шул очрактыр, яме? Миңа калса әйе, барыбер дә ике әтиемнең, әнинең бик күп зур өлеше керде минем иҗатыма, гомумән иҗатка карашыма. Һәм инде нәрсә әйтәсем килә, мин горурланам менә шундый гаиләдә туым белән, һәм инде менә шундый караш белән әти-әниләрем булгач, миңа калса миңа җиңелрәк. Гафу итегез, нәнәй шылтырата. Нәнәй, привет. Нәнәй, мин съемкада, сиңа перезвони ярамы? Гаилә турында шулай еш искә алу. Сезне ничектер үпкәләтмим, әти-әнисе танылган булгач, җырчы булгач, монда инде сәхнәгә юл ачык иде дип. Ну, әлбәттә, бу инде мине беренчектә үпкәләтми, чөнки мин монда бер нәрсә дә теге начар әйбер күрмәм. Әлбәттә инде әти-әниләр җырчы булгач, мин бала чактан ук эстраданы белеп, танып, алар белән аралашкач, бу минем өчен ниндидер менә бүтән артистлар да бигрәк тә олырак булган артистлары да минем өчен ниндидер гаилә кебек булды. Һәм инде мин үземне менә нәкъ үстәрлекәмдә хис итәм, шуңа мин инде монарда бернинди начар әйбер күрмим, бары тик яхшы позитив ягын гына эзлим. Әмма ләкин теге әти-әниләр өчен генә сәхнәгә чыктым дию, миңа калса аның да дөресе бар инде, чөнки барыбер дә бәлки авыррак булыр иде. Мин барыбер дә җырчы булыр идем инде дип уйлыйм. Әмма ләкин авыррак булыр иде. Миңа инде җиңелрәк булды эстрадага керергә, татар эстрадасына да, башкорт эстрадасына да. Менә мин комментарийларны укыйм, һәм негатив комментарийлар бик аз. Һәм менә ул теге әти-әнинең өчен дип әйтү, монда киресенчә аны уңай яктан күрсәтәләр. Менә әнисе дә шундый бик шәхесләр һәм үзе дә шул кадәр моңлы дип. Миңа калса, минем теге
тавышым булмаса, үз-үземне тота белмәсәм, бәлки шундый комментарийлар күбрәк тә булыр иде. Җырлый белгәч, әзрәк булса да, шуңа негатив комментарийлар азрактыр дип уйлыйм. И менә монда теге беренче яктан әтияни, ие булышты барыбер шул социумда үсәсең бит инде. Икенче яктан синең үзеңнең дә сәләтең бар икән, монда инде кешегә әйтерлек сүз дә юктыр. Миңа калса шул җырлый белү генә мине спасает. Һәм син әле кайчандыр рус эстрадасына да чыгып караган идең. Җәннәт псевдонимы астында. Сез исегездә да ул әйбер. Күптән түгел син Стас Ярушинның Музлов тапшыруында төштең. Тагын шул рус эстрадасына бәлки күренү планында түгелме? Беләсезме, мин инде барыбер дә менә яшьрәк вакытта дип әйтик инде Кожевников дигән продюсер белән эшли башлаган идек һәм анда минем ниндидер шундый максат бар иде рус эстрадасына барырга, ләкин анда инде бик күп нечкәлекләр аркасында мин инде кире кайттым. Һәм инде әлеге күзлек белән карасаң, менә әлеге көндә минем андый максат бик юктыр дип уйлыйм, рус эстрадасына танылу. Ләкин менә ничектер чакырып торалар, Музловларда чакырып торалар дигәндәй, ничектер үзләре чыгалар. Табигый рәвештә. Табигый рәвештә мин ничектер теге ул хәтле омтылып та бармыйм. Вилдан да инде ничек сиңа шулай буласың, ул сен бигрәк везунчик ди. Мин аның өчен бер нәрсә эшләмим, үзләре чыгалар. Шуңа күрә андый максат булса, рус эстрадасында үземнең тамашачыларым булса, әлбәттә мин моңа бик шат кына булам. Ләкин татар эстрадасын күтәрергә кирәк бит әле. Безнең буында бик күп җырчылар, шундый яхшы, көчле тавышлы, моңлы җырчылар күп, һәм инде без барыбыз да җыелып татар эстрадасын күтәрергә тиешбез дип уйлыйм. Гомумән Башкортстанда да, Татарстанда да хәзер карап барсак, без бик күзәтәбез, яшьләр артыннан да, әле бездән дә яшьрәкләре бик күп инде чыгып баралар. Бик талантлылар бар яктан да. Әле ул артист кеше җырлый белү генә түгел, аның инде кышкы кыяфәте, ничек үзен сәхнәдә тота, ничек сөйли, әзрәк интеллектуаль ягы да булырга тиештер дип уйлыйм инде мен, чөнки артист кеше ул сәхнәдә сольный концертлар куя торган артист, эчендә шундый багаж булырга тиештер ул. Әйтергә сүзе булырга тиеш. Сүзе булырга тиеш. Җырлый белү белән генә булмый миңа калса. Син үзең өстендә бик каты эшләргә тиешсең. Һәм андый җырчылар бездә бик күпләр, Аллага шөкер. Татар эстрадасында да, башкорт эстрадасында да дидең. Үзеңне күбрәк менә кайсы эстрадага якынрак итеп хис итәсең? Әлбәттә инде монда әйтергә кирәк икесенә дәдер дип, ләкин шулай да менә мәсәлән Айдар Абыгалимов белән сөйләшкәндә ул әйтә, Башкортстанда бәлки мин үземнеке булгачтыр ди. Татар эстрадасында мине теге кунак итеп, зур итеп кабул итәләр ди. Монда теге якында гына булгач шулайдырма ди. Ләкин теге икесен дә яратам ди. Ләкин менә Татарстанга кайтканда инде халык бик нык көтеп каршы ала ди. Мин бик Казанны яратам, Татарстанны яратам. Казанда инде һәрбер менә кая карама шул тиклем кадерле, шул тиклем яратам дип әйтәсем килә. Шуңа күрә без инде Казанда булгач, монда яшәгәч, минем башкорт телендә дә әзрәк җырлар чыга башлады, кызганычка каршы, чөнки әле мин менә бу Казанда кайныйм. Мин әлеге көндә күбрәк татар эстрадасы дип уйлыйм, чөнки башкортча җырларым бик аз. Башкортстанда концертларым булса да, барыбер анда бит инде үзеңнең сольниклардан башка тагын бик күп проектлар бар. Минем инде күбрәк проектлар монда Татарстанда. Шуңа күрә ничектер менә Татарстан җырчысы дип уйлыйм инде мин. Ләкин әлбәттә бу әлеге көнгә генә. Башкортча бик күп җырлар һәм альбом эшләргә дигән уйда бар. Менә зур планнар дип сөйләдең. Әле мин синең Инстаграмдагы бер постыңа да игътибар иттем. Бу Мозлов тапшыруыннан соң син анда куйгансың, мамочка начинает зажигать дигән ниндидер шундый мәгънәдә инде. Ниндидер яңа грандиоз планнар бармы әллә? Ну, грандиоз дип, грандиоз бәлки ул эстрада өчен дә булмас. Үзем өчен грандиоз планнар. Бу инде барыбер бала тапкач мин бит инде 2 елдан артыграк тардыр әле ул өйдә булдым. Өйдә дип барыбер ниндидер үземнең режимда эшләдем, ләкин барыбер күбрәк бала белән булгач, ул хәтле вакытым җитмәде иҗатка дип әйтәм. Әле инде безнең тулаем шундый зур тур көтелә, Яңа елга хәтле Татарстанда булачак без концертларыбыз белән. Аннан инде Башкортстанга китәбез һәм инде Яңа елдан соң без бөтен Россия буйлап гастрольләр шундый зур тур булачагын. Без инде хәзер тулаем тере тавышка күчтек дисәм дә була, плейбекларсыз. Менә шундый нием бар минем, уйларым, белмим әле аны егетләр инде анда эшлиләр, звук буенча ничек булыр, дөрес яңгыраш җиткерә алырбызмы дип.
Шуңа без инде барыбер дә шундый тере тавышка эшләп, тере музыка уен кораллары белән шундый турга чыгып китмәкчебез. Яхшы музыкантлар белән, уйный белә торган музыкантлар белән эшләү үзе бер зур ләззәт. Һәм инде әлбәттә иҗат кайный башлады. Аллага шөкер, ул бай да кайный иде инде. Ләкин барыбер дә хәзерге моментта мин үземне бүтән төрле күрә башладым. Мин хобби бии башладым. Безнең бик яхшы хореографлар һәрбер җырга аерым хәрәкәтләре, хореография куялар. Һәм яңычарак үземне күрсәтәсем килә бу сезонда. Әле бу бит тере тавышка ясыйсың икән, кыйммәтрәк тә шуңа. Кыйммәтрәк, әйе. Шуңа акчаларны җыеп, менә бу җәй айларында акча җыеп, менә шундый зур матур тур эшләргә булдык. Ләкин ул барыбер менә биеп җырлау ул әзрәк авыррак икән. Мин элек басып кына җырлый идем, теге хәрәкәтләр эшләргә курка идем, ничектер, ояла идем. Хәзер без көндә диярлек үзебезнең биючеләр белән инде залда шөгыльләнәбез, биебез. Сезнең бит хореография белән дә бәйле шундый бер тарихыгыз бар. Сез хәтта хореография училищесында да укыгансыз. Әйе, хореография училищесында укыдым, классика буенча. Анда безнең инде народный бар, һәм классика. Классика ул балет. Мин инде 4 ел укыдым классикада, балет буенча, һәм беренче 1 елны мин укыдым нидә, народный танцта. Чөнки анда минем ковчиклар сынып бетү сәбәпле инде күп травмалар булды. Нә травма нәрсә белән бәйле шунда училищеда? Училищеда мин гел симез түгелем, но гел менә мин шундый крупный булдым. Һәм балет өчен ул бигрәк тә инде. Безнең анда малайлар, партнерларны шундый гыналар. Теге ябыклар инде шиллә шәүкәсе сымак. Һәм мине күтәрә алмыйчы аудардылар да, имен менә утырдым. Һәм ковчик безнең минем сынган. Аннан бик 1 ел буена мин физлеченияларга йөреп, утырырга да миңа авыр иде. Мин специаль шундый мендәрдә утыра идем. Монда уртасы тишек, менә шундый мендәрдә һәм ятып кына тора идем инде. Бик авыр булды. Шуңа миңа калса бу берәр нинди знак булган кебек тә тоелды миңа, чөнки минем шунда менә шул 14-15 яшьләрдә калыргамы балетта яки китергәме дигән сорау туды. Барыбер дә инде мин балетта укысам да үземдә эштә юк инде мин җырчы булырга тиештер дигән әйбер булды миндә барыбер дә. Җырчы булып сез бит инде карьерагызны карьера дип әйтеп тә була инде ул вакытта 14 яшегездән башладыгыз профессиональ рәвештә. Һәм инде 16 яшьтән гастрольләрдә йөри идегез. 15 яшьтә миңа без җәйге каникулга чыктык та инде, минем 2 июньдә туган көн. 15 яшь тулган булган инде ул моментта. Һәм мин җәйге каникулларда бүтән группаны җыеп, анда инде безнең шундый артистлар иде, Илнар Гилманшин дигән артист бар безнең Башкортстанда. Аны баянист итеп чакырып, зур абыйлар инде ул минем өчен ул вакытта. Аларны җыеп, менә җәйге каникулларда мин гастрольләрне үзем оештырып чыгып киттем. Ул вакытта 15 яшьлек балага ничек доверие булгандыр, ул ничек ышанып чыгып киткәннәрдер, ансы инде зур сорау минем өчен әлеге көнгә хәтле. Ләкин шундый опыт дип әйтик, тәҗрибә булды. Менә ул яшьтән гастрольләргә чыгып китү, концертларда катнашу, теге йолдыз тотмадыңмы? Булгандыр инде андый моментлары да, барыбер әле ул шундый возраст бит әле ул. Яшүсмер вакыт. Миңа калса, йолдызны тоту бик җиңел дә. Бик җиңел, юношеский максимализм. Бөтен кеше ничектер үсә шөгыльләрен таба башлый. Син инде ул вакытта теге калганнарын ниндидер секцияларга, түгәрәкләргә йөргәндә син инде концерт бирәсең. Концерт бирә ансы бит әле акча эшли башлыйсың анда, яхшы акчалар булган әле анда. Мин теге исемдә теге төннә генә кайтабыз концертлардан соң, әти-әниләр инде алар бик каршы иделәр минем алай йөрүгә, чөнки ничек инде син әле 15 кенә яшендә гастроль, анда бит әле барыбер документация буенча да бик кызыгылар булды безнең, чөнки мин теге 18 яшым юк иде. Һәм инде мин барыбер ныкышып акчалар эше башладым. Монан хәтлек стопка акча алып кайта иде бит анда. Ул акчаларны кая иткәнмен, кайларга бетергәнмен, ансы бер Алла гына белә безнең. Но ул вакытта минем өчен шул тиклем теге күп акчалар иде, һәм шул 14-15 яшьтә мин үземне карый башладым дисәм дә ялгыш булмас. Әти-әнин каршы дидем. Бу нәкъ менә яшь белән бәйле булган микән, яисә гомумән инде үзләре җырчы, шуңа күрә балаларына, кызларына андый профессия, андый һөнәр теләмәгәннәр микән? Миңа калса, ике әйбер бергә бәйләнгәндер. Алар бик каты кайгыралар иде. 15 яшь бит инде барыбер бала. Мин ничектер
әле менә әле күзлек белән карасам, бик теге зур кешеләр кебек уйлаганмын. Ниндидер теге дөрес действиялар эшләгәнмен, дөрес юлдан барганмын. Ниндидер менә шушы минем дөрес юлдан бару аларны миңа калса менә шул моментта тынычландыргандыр да. Без Столбова урамында, бу безнең икенче ноктабыз. Бүгенге көннең Казандагы иң модный урамдыр инде бу. Әйе. Николай Столбов урамы Казанның тарихи үзәгендә урнашкан урам. Ул Казанда туып үскән Советлар Берлеге каһарманы Николай Гурьевич Столбов исемен йөртә. Бүгенге көндә әлеге урам зур популярлык казана. Казанлылар аны үзара блогерлар урамы дип тә йөртә. Биредә күп төрле ресторан, кафелар урын алып тора һәм көн дәвамында монда танылган артистлар, җырчылар, блогерлар һәм бизнесменнарны очратырга була. Шуннан да син монда еш буласың. Еш булам дип инде вакыт булганда, ашарга кирәк булганда, бер кайда менә центрда булсак инде бигрәк тә. Минем монда ярак түгел макияж эшли кызым. Макияж эше дә мин инде монда иртәнге ашка гел йөрим. Шуңа менә бу урын миңа шундый движовый урын дип әйтим инде. Әлеге ноктада күбрәк гаилә турында сөйләшәсем килә. Сез моны үзегез горурланып сөйлисез, минем ике әти дисез. Менә Рөстәм абый белән аерым яши башлаганда дип әйтергә дөрестер инде. Аерым яши башлаганда барыбер дадыр бит инде бала ничектер үпкәләп каладыр. Мин үпкәләп калган вакытны хәтердә түгел, чөнки мин бала чактан ук менә балалар туу йортунан алып кайткач та мин инде нәни картатай белән һәм әни белән булдым. Әти укыды. Алар бик яшь булганнар бит. Әтигә 19-20 яшь булган, әнигә 17 яшь булган. Алар бик иртә мине тудырганнар. Әни инде декрет булган инде. Нәрсә дип атала? Академ алганда инде һәм 1 яшькә хәтле мине караган нәнәйләрдә. Аннан инде шулай ук 1 ел үткәч алар киткәннәр инде укырга. Әни киткән укырга. Шуңа минем ниндидер менә шундый әти әнигә ашу дип андый нәрсә ничектер булмады да, үпкәләү дә булмады. Чөнки миңа калса барыбер дә картатай һәм нәнәй кайбер вакытта мине әти урынына калган кешеләр дә булгандыр дисәм ялгыш булмас. Үпкә гомумән булмады. Чөнки мин барыбер дә аңлап тордым, әти әни янда булмаса, димәк алар я укуда, я алар эшлиләр. Шуңа инде Моны бала баш белән үк аңлап буламы? Миңа калса нәни картатайның тәрбияседер. Алар бит инде көндә әйтеп барганнар миңа калса, әтиләрең, әниең анда эшлиләр, укуда дип. Шуңа мин сеңдереп үскәнмен дип уйлыйм улай берне һәм аңлап үскәнмен. Без бит инде Фәдис әти белән тора башладык. Шул 4 яшьләр булгандыр инде миңа ялгышмасам. Минем инде көндә Рөстәм әти Уфада яшәгәндә biz Монумент Дружбы дигән урамда тора идек Уфада. Һәм анда гел кич вакытта Рөстәм әти эштән соң гел керә иде. Әтине күрмәгән вакытлар булмады минем. Фәдис әтине мин ничектер беренче күрүдән шул тиклем якын иттем. Менә ул миңа калса бик сирәк әйбердер ул. Чөнки Фәдис әти дә миңа шул тиклем гел нурлы йөзе белән, җылы караш белән карады. Миңа калса кай вакыт үз балаларын да шулай тәрбияләмиләрдер. Чөнки менә алар гастрольдән кайталар иде, иртәнге 5ләр булгандыр, 6лар булгандыр. Фәдис әти минем йокыдан уянганны көтеп, күкәйләр пешереп, ашатып, чәчне дә үрә торган вакытлар бар иде. Минем мәктәпкә итеп куймыйча йокларга якмый иде. Әни йоклый иде. Инде Фәдис әтигә мин шуңа бик рәхмәтлемен. Мин инде аны бала чакта бик аңламаганмындыр да, чөнки ул теге нормаль рәвеш дип күргәнмендер. Хәзерге күзлек белән карасаң, барыбер дә ул андый кешеләр меңгә бер генә дип уйлыйм. Шуннан да аны үз әтиң кебек хис итәсең. Әйе. Минем андый инде юк, менә бу минем әти, ул минем үгәй әти дигән. Алар икесе дә миңа бик кадерле. Ул белмим, аңлата алмыйм мин аны, чөнки алар икесе дә менә бер-берсе белән сөйләшеп, ниндидер булса минем проблема булса да, мәктәптә мәсәлән берсе белән талашсам, теге сугышсам дигәндәй, алар бергә сөйләшеп нахал итәләр иде. Алар шул тиклем минем өчен икесе дә тыл. Мин беләм, берәр нинди авыр вакыт булса, минем ике әтием минем өчен менә шулай торачаклар. Башта инде сине Элвин Грей белән дә мөнәсәбәтләрдә булды дип сөйлиләр, һәм анысын син үзең дә дөрес дип әйткән идең бугай. Мен аның күптән түгел интервьюсы булган. Миңа инде кешеләр җибәрделәр.
ни дип анда бездә шул тиклем мәхәббәт булды, без очрашып йөрдек дигән әйбер әйткән инде. Миңа калса ул әллә нинди мәхәббәт булмады, чөнки без Радик белән теге сөйләшеп Бәлки ул сине яраткандыр, синдә генә булмагандыр ул мәхәббәт. Без аның белән сөйләшеп йөргәндә, аның да кызлары бар иде. Ул миңа кызларын күрсәтә иде. Менә мин шундый кыз, менә шундый кыз дип. Миңа калса бу барыбер дә инде дуслык кына бәйләгәндер. Ниндидер мәхәббәт булды дип әйтә алмыйм мин. Бәлки аның булгандыр да, тоже не факт. Без барыбер теге Булды дигән бит үзе. Ул булды дигән шул. Бәлки булгандыр. Былай гына әйткәндер инде ул теге. Әйдә, булсын әле бу дигән кебек. Ришат Тухватуллин. Ришат Тухватуллин. Миңа калса бу матур булмас инде, аның хәзер үз гаиләсе бар. Миңа Бу калса барыбер үткән әйбер бит инде. Миңа калса, моны сөйләп тору Алиягә карата да минем теге хөрмәтем зур. Миңа калса бик матур булмас, матур күренеш булмас. Кыска гына мөнәсәбәтләрегез бар идеме сезнең? Бар иде, теге барыбер ул теге бала чакта. Без аның белән мин Уфада идем, ул Казанда иде, шул социаль челтәрләрдәге Любовь на расстоянии. Шуңа ул хәтле җитди дип әйтмәс идем Ришат белән дә. Ләкин барыбер ниндидер хисләр булган инде, мин анда бигрәк кичкенә идем әле. Ул безнең Фәдисәтинең группасында эшләгән иде, артист булып. Анда шундый контроль иде минем әтәне ягыннан да. Анда инде бер кая теге чыгырга ярамый, чыксаң да анда Фәдисәти 1 сәгать сезгә, 1 сәгать максимум. Һәм нинди мөнәсәбәтләр инде анда. Барыбер ниндидер балаларский ни булган инде. Җитди мөнәсәбәтләр, моны мәхәббәт миңа калса Вилдан белән генә булгандыр. Чөнки Вилдан белән без, ул минем беренче егетем, кем белән мин яши башладым. Без инде гөнаһ әлбәттә никахка кадәр ярты ел яшәдек һәм өйләнешеп тә куйдык. Шуңа иң җитди мөнәсәбәтләр шул ирем белән генә булгандыр дип уйлыйм. Менә тормышта бер генә тапкыр чынлап гашык була аласың диләр бит. Менә бу шул очрак микән? Шул очрак дип уйлыйм инде, бер шулай булсын инде ул. Вилдан булсын инде. Сольный концерт булачак бит. Анда сине Вилдан белән чыгышларың булачакмы? Юк, булмый. Вилдан инде ул ярдәм итә әлбәттә, программа буенча, звуклар буенча ул бик каты нитә, аңлый. Ничек мин ул звуклар буенча бик не разбираюсь, аппаратура белән бәйле әйберләрне бик белмим. Вилдан инде ярдәм итә, ләкин сәхнәгә минем концертта мин чыгыш ясамаячакмын диде үзе. Шуңа ул инде концертный залдан матур үзе әйтте. Матур киемнәр киеп, сине карап утырасың килә. Шундый бер хыялым бар иде ди. Синең сольный концертыңны карап, сиңа матур чәчәкләр мендереп, просто карап утырырга ди. Бер интервьюда әйткәнсең. Сәхнәдә бәлки мин өстенрәк күренәмдер дип, ләкин тормышта Вилдан миннән өстенрәк һәм мин аның артында. Бу чыннан да шулай. Күп артистлар бит инде Ради Красного Словца да әйтергә мөмкиннәр. Безнең очракта Вилдан инде бөтен тормышны алып бара дисәң дә ялгыш булмас. Шундый җитди карарга килгәндә Вилдан инде безнең баш. Ул мин даже муенда түгел, мин шул бер кулыгынадыр әле. Шуннан да менә миңа мәсәлән моны авыр кабул итәргә, чөнки шуннан да ничектер публикада күренгәндә, бәлки сезнең темпераментыгыз көчлерәктер инде. Белмим, ни өчендер менә психология ягыннан гына сез күбрәк басыбрак әйтә аласыздыр дип. Ну, Вилдан ул бит безнең актер, образованиесе буенча аның. Шуңа ул кеше алдында гелмә шулай гына Гөлназ инде Гөлназ дип кенә. Ул миңа калса бәлки дөрестер дә ул. Чын иратлар, алар теге алдан мин дип йөрергә тиеш түгелләрдер. Алар барыбер хатыннарын аша күтәреп йөртергә тиештер. Вилдан янда булса, мин менә шун былай гына йөрим. Вилдан нәрсә әйтә, шул була дигәндәй. Аудитория ягыннан да миңа калса синең аудиторияң зурактыр. Һәм медиа ягыннан карасаң да син күбрәк күренәсең медиада. Бу аны үпкәләтми микән? Белмим. Ират эгосы бар диләр бит. Ират эгосыны аның менә ижратта гына булса ул, бәлки үпкәләтер дип уйлыйм. Ул инде безнең барыбер дә менә шул эгосын күп эшләрдә тынычландыра. Чөнки ул инде безнең зур компания тота торган кеше. Шуңа анда аңа теге бөтенесе Вилдан итеп кенә йөргәч, миңа калса менә шул әйбер аны ничектер перекрывают вот этот момент. Башка сфераларда инде аның өстенрәк булуы, шундый баланста тотасыз. Син бала табасың икән, барыбер сәхнәдән китеп торырга кирәк. Мин барыбер үзем нәни картатай белән үскәч, миңа
бик мөһим иде үз баламны үзем үстерергә. Шуңа күрә мен инде тулаем баланың үсү процессында катнашырга тели идем һәм телим. Шуңа күрә мин теге нянялар алып, әби бабаларны кушып инде карагыз әле дигән әйбер минем өчен бик дөрес түгел дип уйлыйдым инде мин. Хәзер инде үскәч ул күп әйберне аңлый, аның белән сөйләшеп була, аңлый торган кызга әйләнде менә ниһаять. Мин бер кая китсәм, анда мине сорый инде Вилданнан. Вилдан әйтә, әниң эштә, акча эшли дип. Ярый, анда Вилдан китсәм әйтәм, әтиң эштә, ул аңлый торган хәзер бала, шуңа әле барыбер дә җиңелрәк. Инде элек 1 яшьләрендә, 2 яшьләрендә дә даже ул җылап калганда минем йөрәк яна иде һәм шуңа мин әйтәм, юк, мин пока бала белән булам дип. Барыбер параллель рәвештә алып барырга тырыштым. Хәзер инде мен тулайым, барыбер ниндидер иркенлек тойдым, чөнки балалар бакчасына йөри, бер безнең помощницаларыбыз да бар дигәндәй. Менә шуңа без ничектер хәзер бергә эшләргә өйрәндек. Үкенмәдегез соң, иртәрәк бала тапканмындыр дип? Юк, соңрак бала табу минем өчен ул төрле кеше төрлечә фикерли. Минем өчен иртәрәк тапсаң әйбәтрәк инде. Чөнки мин бик тиз формага килдем. Мен бала таптым да һәм торып киттем дә уже. Минем андый теге яфаланып яткан ниләр булмады. Һәм 30га хәтле бер 29ларда тагын берсен эшләп куйсак, прям малай кирәк инде, малай кирәк. Кыз булды. Малай булсын иде инде. Ой, Ходаем, кыз бүтән кирәкми. Малай кирәк. Малай белән миңа калса ничектер җиңелрәк булыр сымак тоела үземә. Менә үз кызыгыз инде. Мин дә җырчы булам дисә. Матур җырласа җырласын. Матур җырламаса мен инде аңа матур итеп әйтәм. Кызым бигрәк җырлауның рәте юк бит әле дип. Төрле профессиялар хәзер күп. Бөтенесенә җырларга димәгән. Горький исемендәге ял паркы. Бу минем Динәнең туган вакыты белән генә бәйле парк, чөнки безнең Вилдан менә бунда Корстында эшли иде һәм без аңа утырып килә идек тә кичкенә Динә белән монда гел йөри идек инде. Вот, шуңа бу инде шундый тагын шундый рәхәт урыннарның берсе. Горький исемендәге Үзәк мәдәният һәм ял паркы Казанның иң зур паркларының берсе. Аның мәйданы 23 гектар. 19 гасырда үзенчәлекле ландшафты өчен аны Рус Швейцариясы дип йөрткәннәр. Совет чорында ул хәзерге исемен алып Үзәк паркка үрелгән. Ә иң кызыгы Кырлай паркы ачылганчы ул әле аттракционнар паркы булып хезмәт иткән. Ә бүгенге көндә монда саф һава суларга, тиеннәр ашатырга һәм биюче фонтаннар карарга киләләр. Тән түгел генә, нәкъ менә шул Музловтан чыкты бугай ул сүз, бәлки башка чыгыш белән бәйледер. Социаль челтәргә ниндидер кыска әйбер киеп, фото тактап, һәм монда инде бәлки аның скандалы ул кадәр зур да булмагандыр, ләкин күп кенә масса күләм чаралары язды Гөлназ Асаеваны ачык киемнәр киюдә гаеплиләр дип. Үзеңнең карашың монда нинди? Әлбәттә инде бу күренеш кемгәдер ошамас. Әлбәттә инде безнең олы буын тамашачылар аны бик теге начар карар бу әйбергә. Әмма ләкин мин инде олы буынга гына эшлим димәс идем. Минем шулай ук яшьләрдә бар һәм яшьләргә барыбер дә менә ниндидер шундый ачык әйберләр кию белән аларга ошый. Минем яшь буын тамашачыларына да. Шуңа күрә мин инде 2 целевая аудиторияга дип әйтик эшлим. Шуңа күрә мин беренче образы, мәсәлән, концертта да гомумән ябык булырга мөмкин, икенчесендә әзрәк инде ачыграк та булырга мөмкин. Мин инде моңа берничек тә теге әллә нәрсә дип әйтмәс идем. Әлегә минем возраст позволяет 30га хәтле киенеп калыйм әле, пожалуйста. Аннан кимим. Яшьләргә мия калса бу бердә камаушаламый. Менә инде 30дан өстә, 40тан өстә апалар кия башласа, менә шунда күп сораулар туыр иде. Әлегә 26 яшьтә шулай киенүнең мин бернинди начар әйберен күрмим. Барыбер дә инде теге әллә нәрсәләр күрсәтеп чыкмыйм бит инде. Әзрәк аяк күренә шунда, әзрәк бәлки түштә күренеп аладыр инде. Үзеңә менә нинди киемдә үзеңне уңайлырак хис итәсең? Комфорт кием сайлыйсың? Менә шулайрак минем кроссовки, шундый спортивный стиль уж китмәле яратам. Сәхнәдә барыбер дә инде үзеңне
еркін тұта алмайсың, нешік те болсан, ендегіне қияфетің болмасын, ендегіне киім кимедің, яқшы теге удобный киім болса да барыбір еркін тұта алмайм. Әйінді тұрмышта өзімні еркін тұтыр үшін менге мына шындай стиль ұшый, тұрмышта каблуклар киіп жүрмейм мәңгіде, ояқны бітіріп. Мен енді максималь міне натураль әйбірні сақлап қаласым келе. Мен безенсем ғымымен бик қортқа үйленем. Шуңа күрә мен енді әлі нәрсе перебарщивать етесім келмей. Шуңа нешек бар шулай, кірфіклерімді де, теге кірфіклеріні қойып шығалар бит енді көбісі. Мен де кірфікні де нетмейм, қоймен бұлай ғына бұйым да. Бүгін шышынгенмін просто. Кеше ведущий ролінде бірінші тапқыр болдым. Менге ұшамады енді. Мен олай бірге бик не қарым, теге жидді қарым еше енді. Мен анда бір дубльні 300 дерсің, 3 тапқыр, 4 тапқыр язғаш. Менге бұл ұят болды да түні бойы Вилдан білен жылап шықтым. Вилдан не әйтелмедімсің мен шулай біріне. Әйтелмейм гене ятты алмайм. Анда суфлер да yok бітәл еше. Түні бойы жылап шықтым еше. Бүгін бит енді 12-де съемка. Метем, ей Аллам, құяшы шықса ғына ярар. Күзлік киіп сілерге. Өзің айттың съемка деп. Сен қазір теле алып барушы ролында да. Әкәмет. Нешек мұнда келіп кірдің? Білмейм, шулай ук тәқдим еттілер. Менің андайды мақсатымда болмағаны өзлері неттілер Гүлназ, мына шулайрақ сені нетіп қарысы келейді деп. Мен енді за любой кипиш, мен өсірге яратам, яңы направление да шәп қарарға яратам. Шуңа мен енді рахатнәріп ризалық бердім. Бұл енді интеллектуаль шоу. Мен айтам, ғафуйтегіз қойда интеллект, һәм қойда мен айтам, сіз дұрыс кішіді сайладық деп ойлайсыз ма өзіңізше? Бізге шынды еш керек дейді, қию керек дейді. Характер яғын өзің айттың, қатырақ, қиюрақ деп. Сен шыннан да артықты конфетләніп тұрмайсың. Нәрсе ойлайсың? Міне мәселен съемкада да бар бір артистлар келе. Артист кішейінде әлбәтте әйткен сөзін ойлап, міне бұларны да өпкәлетмәске, коллегаларны да өпкәлетмәске, кішіге да шарға, милләт яғынан да татарларға да, башқұртларға деп бүтін яғын қарап, әйттерге тілеген сөзін әйтмейді ершішірақта. Ойлаған сөзін де әйтмеймін, мәселен тыңлап отырасың. Русия айтым, енді сути-то нет. Оланы матур етіп күнә еріп шыға. Сіз бұяқтан ойлаған сөзіңізді айтасыз? Да, да, дейірсің. Әлі енді мен нешіктір, нашылай ойлаған сөзін әйтем де, ондан өкінем. Мен башта әйтем, мына өзімнің ой кешірішлеріні кішіген мәселен. Ондан Мейтен бірін жетмегенмен мекен ол кішіні деп, ондан өзімді ашым, мына шул ғадетті бар менім. Ойлап сөйлерге тырышам, но пока не получается. Әміне мұндай тапшырылардан соң, мәселен, қолық сөзі түрлі болайын, әлбәтті әміне коллегалар, эстрадада коллегалар, өпкәлегенлер бар ма? Бардыр енді әлі мен теге біргіне... Ашық теге нәрседің әйткенлері yok ма? Менге өзіме көзге қарап yok. Менгіне көзге қарап мына көптен түгел бір артист бар, исімін айтып тұрмайм енді. Еш ол бик популяр, қызлар ярата тұрған бір артист. Біз оның білен бик яқшы мөнәсәбәттә идек. Ол менің концертларда да шығыш жасаған вақытлары болды. Гүлназ шығыш жасымәлі деп менге 20 яш болғанда біз концерт қойдық мұнда Қозанда. Һәм 2 тапқыр қоядыр көріштік, қарыда исәнләшмей. Шунан, ярый мен айтам, сәндәшмей. Мен гел исәнләштірген ғадет бар теге. Сәлем, нешік хәлләр, мен в этом плане открыты. Һәм қарым 3-ші тапқыр бұлай қарады да, мен айтам, привет, исәнләшмей. Ондан керегім бердім енді. Мен айтам, сен бұл нәрсе деген сөз мен айтам. Қыз кіші, ладно қыз кіші, әне кіші бет мен барым. Менің уже возраста как бы есть. 26 яш как-никак. Мен айтам, сен не исәнләшмейсің? Что-то не знаю, я там стоял, разговаривал, мына буя бір кетті. Оты юлы білән әзірек әйткәлердім енді. Шунан, анда рәнжіткәмен деп теге уйлап йөрмәдем. Есть за что. Шунан тағын көріштік біз аның білән. Исәнләшті ме? Аннан отырды да, исәнләшті енді бұл айтты. Матур көріндіш түгіл. Ират бары бір дәйінді, ират болып қаларға тейіш, ендегіне йолдыз болмасын, бары бір исәнләші білірге керек. Ойлағанын әйтіп бәріп әйтесің енді. Ғымымен эстрадада достық бар ма? Мәселен, өзің нешіктір яқын аралашқан дос деп санаған кішілерің бар ма? Есе достарың сенен эстрадаға, медиа, бұл пространствоға қоғылышлы кішілер түгіл ме? Менің ғымымен
дөресен генә әйткәндә, мин алай дуслашып йөри торган кеше түгелмен, гомумән. Эстрададан да түгел, мондый кешеләр белән дә минем ул хәтле дуслар бар дип әйтмәс идем. Мин бер кашанда дуслашып, үлә язып йөргән кешеләрем булмады. Мин кызганычка каршы, мин менә дуслык мөнәсәбәтләрен не умею я дружить. Дөресен генә әйткәндә. Чөнки белмим нәрсә белән бәйледер ул. Минем өчен гел булды нәнәй картатай, әтиләр, әни, подружкаларым да ул хәтле булды дип әйтмәс идем. Мин Әни өчен килеп чыкмый, кычкырышасызмы? Яисә гомумән менә теге мин якын китертмим. Якын килеп аралашырсыз. Якын теге иләргә чакырып, кунакларга йөришә торган андый гадәт юк. Миндә дә Вилданда да нишләптер. Нахай Вилдан белән генә без. Әлбәттә, күп кешеләр белән аралашабыз, әмәләки менә якын китереп, инде иләргә кертеп, анда бүтән уй кичерешләрне сөйләү минем өчен ул ябык әйбер. Менә 5 елдан үзеңне кем һәм нинди булып күрәсең? 5 елдан. Бәлки 10 елдыр күбрәк итеп алык. Минем инде үземнең мәктәбемне булдырасы килә балаларга, җырларга өйрәтергә, үземнән соң менә шундый зур артистлар лейбл матур сүз түгел, миңа ошамый лейбл дигән әйбер. Шундый бер компания дип әйтик инде, яшь җырчыларны чыгара торган. Менә үзем Алла бирсә кеше булам да, хәзер ул юлны табам да, аннан менә яшь артистларга ярдәм итәсем килә. Балалар өчен музыкаль мәктәп бәлки ачырмын. Яхшы татар халкына, башкорт халкына кирәкле җырчы итеп мине кабул итсеннәр иде дигән теләктә. Яхшы әни, яхшы хатын. Барыбер дә хатын-кыз бу җиргә әни булыр өчен яралгандыр дип уйлыйм. Нинди генә карьера булмасын, нинди генә үлеп китеп ярата торган артист булмасын, барыбер дә аның тормышы кайчандыр да менә шундый 50 яшьләр, 60 яшьләр җитер, өйгә кайтып сыена торган кешең булсын яныңда. Бер кайчанда зрительләр синең өеңә килеп, сине бер кайчанда тынычландырып утырмаячаклар. Элементарный өйгә кайтып чәй эчер кешең булса, менә шул иң зур бәхет дип уйлыйм. Яхшы булган нормальный хатын-кыз буларга теләп. Ничек уйлыйсың, синең потенциалың, артист потенциалың әле тулысынча ачылып беткәнме? 10%-ка гына ачылган 100-дән. Шуңа күрәчәкләр бар икән әле дуслар. Яшь кызларга, артист булырга теләгән кызларга нинди киңәш бирер идең? Беренчедән үз өстеңдә эшләү, әлбәттә, җыр сөйләү белү һәм әлбәттә юк бар киңәшләрне тыңлап, менә була бит инде, ой, син шул тиклем яхшы җырладың, син шул тиклем матур иттереп башкарасың, шул тиклем матур иттереп үзеңне күрсәтәсең дигән әйберләргә ышанырга түгел. Һәм инде сине сүккәннәргә тоже ышанырга кирәк түгел. Менә үзеңнең уеңны, үзеңнең юлыңны матур итеп алып барырга. Һәм инде әлбәттә акча җыярга. Акча бик күп кирәк җырчы булыр өчен. Җырчы кызларга бит инде бик күп ниндидер абыйлар килеп, әйдә мин сиңа акча бирәм, әйдә менә булай итәбез, әйдә тегеләй итәбез. Никогда не ведитесь. Бүтән үзегезнең финансовыгызны үзегез генә кайгыртыгыз, бер кашанда берсенә дә ышанмагыз. Бу иң мөһиме кызлар өчен. Миңа калса бу бик кирәкле киңәштер, чөнки моның турында ачык итеп лайтып әйтүчеләр бик аз. Тормыш фәлсәфәгез бармы? Бер кашанда артка карап үкенмәскә. Димәк, шулай булырга тиеш булган. Димәк, синең юлың менә шундый. Эй Аллаһ Тәгалә, нигә генә шулай иттең инде дип зарланып утырырга ярамый. Акчаң булмаган вакытларда да, әйбәт менә безнең Гелвилдан белән шундый ней, төрле моментлар була бит инде. Акча булмаган моментларда да безгә менә яши башлаганда бигрәк тә безгә акча булмады, акча без юк инде дип зарланган булмады. Һәм шуңа да безгә Аллаһ Тәгалә бирәдер дип уйлыйм. Чөнки менә әйтсәң, акча юк дип, Аллаһ Тәгалә күрсәтә сиңә, акча юк дип әйтәсең белән. Менә сиңа күрсәтәм акча юклыгын, сиң нормаль әле. Менә акча бүтән әйбердә яхшы, сәламәтлегем яхшы, тормышыбыз яхшы дип кенә яшәсәң, бүтән әйбер була. Менә вселенная дигән әйбер, Аллаһ Тәгалә ул бүтән әйберне ишетә һәм сорый белергә кирәк Аллаһ Тәгаләдән. Берсеннән дә сорарга түгел, только Аллаһ Тәгаләдән һәм үзеңә таянырга кирәк. Һәм инде бүген без нәрсә качырабыз? Бу чакыру билеты кем таба Казан концертына ала бирсә сезгә 2 урынлык чакыру. Миңа калса искиткеч бүләк, һәм мондый бүләкләрне безнең гадәттә бик тиз табалар. Бәлки беренче табучы кеше экран каршында утырган сез булырсыз. Паркка кергән яктан беренче каһвәханә сул яктан,
Біздің ортыбызда мында пикниклар ұйыштыра тұрған бұлын. Һәм инде ортыбызда мына шундай куаклыклар бар. Шул куаклыклар ішіне біз әлеге тартманы кочырачак. Әйе. Гүлназ, бик зур рәхмәт сиңа. Үзең турында сөйләгәнең өчен дә һәм инде үзеңнең яраткан маршрутыңны күрсәткәнең өчен дә. Рәхмәт Гел рәхәт. Рәхмәт сезгә.